Selam dostlar. Selam dostlar. Әлегә кадәр Казанда мондый спектакльләрне куйганнары булмады. Аның турында күп сөйлиләр. Аны карарга теләүчеләр тагын да күбрәк. Сүзебез Тантана премиясында ел вакыйгасы номинациясында җиңү яулаган Анна Каренина иммерсив спектакле турында. Һәм бүген бездә кунакта Анна Каренина иммерсив спектакль актеры Идел Кыямов. Selam İdil. Selam. Исәнмесез, хәерле көн. Иммерсив спектакль ул нинди спектакль? Иммерсив спектакль ул тулысынча тамашачыны үз эченә ала торган спектакль эчендә тамашачы кайный торган спектакль. Иммерсив сүзе ул инглизчәдән кергән, русча әйтсәк полное погружение, эффект полного присутствия. Менә виртуаль күзлекләр бар бит хәзерге көндә. Син аны киеп уйнаганда үзеңне уендагы кебек хис итәсең. Монда да шундый ук шортлар, ләкин монда күзлекләр әйберләр кияргә кирәкми, тамашачы маска кия дә спектакль буенча сәяхәт итә. Әлеге спектакльне бер генә барып карап бетереп булмый диләр. Нигә шулай? Бер баруда гына спектакльне карап бетереп булмый, чөнки күп персонаж һәм күп линиялар, күп вакыйга бара бер вакытта. Шуңа күрә тулысынча от А до Я карап бетереп булмый. Син һәрбер геройны карый аласың 3 сәгать ярым эчендә, ләкин һәрбер героятның артыннан аерым йөрисең, син тулы спектакльнең мәгънәсен аңлап бетермәскә мөмкинсең. Шуңа күрә бер килүдә син бер персонаж артыннан 3 сәгать буе йөрисең, икенче килүдә икенче персонаж. Шулай спектакльгә 16 тапкыр килсәң, спектакльне тулысынча карадың дип әйтеп була. Бик җайлы икән. Шулай. Гади булмаган спектакльдә уйнау сиңа ничек тәэсир итте? Уңай тәэсир итте дип әйтеп була, чөнки әлбәттә нинди генә проектта катнашсаң да, ул сиңа барыбер опыт бирә. Һәм беренче чиратта әлбәттә мин үзебезнең баш режиссерыбыз Диана Әзгатовнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мине бу проектка чакырганы өчен һәм мин бу проектта катнашканым өчен. Моңа кадәр мин дөресен генә әйткәндә классик театрда әллә ни күп уйнамадым. Ул да булса театр училищесында укыганда 3нче курста мин менә сезнең күршедәге Тинчурин театрында уйнаган идем. Мине яшь режиссер Резда Гарипова чакырган иде. Ремарк әсәре буенча куелган "Без барыбыз да кешеләр" дигән спектакльдә баш роль уйнаган идем мин Людвиг Керн персонажын. Әзрәк шунда уйнап алдым да, аннары бу спектакль бетте. Һәм шуннан бирле минем зур сәхнәләрдә зур рольләр уйнаганым булмады. Аерым менә киноларда төшкән идем, армиядә бу хезмәт иткән идем. Һәм көннәрдән бер көнне мине менә бу проектка чакырдылар. Шуңа күрә бу проектта әллә нинди теге шул тамашачы синең янында йөри бит ул иммерсив спектакльдә. Әллә нинди теге авырлыклары, кыенлыклары булмады дип әйтер идем шәхсән минем өчен. Әлеге проектка актерларны ничек сайладылар? Кастинг булгандыр бәлки. Әлбәттә, нинди төрле проектларга бит кастинг аша актерлар үтә. Монда да миңа икенче режиссер Регина Саттарова дигән кыз шалтыратты да, менә шундый проект ясыйбыз, әйдә кастингка килеп кит әле, сине карыйсыбыз килә диде. Мин кастингка килгән идем, ул менә ялгышмасам 1 ел элек булды. Шул апрель айларында 18-нче сәхнәне бирделәр безгә, 18-нче сцена эпизод. Шуны мин әле ул вакытта Анна Каренина ролена да хатын-кызлар кастинг узалар иде. Шунда бер кыз белән без ул сәхнәне уйнап күрсәттек тә, Диана да карады да, Диана Әзгатовна. Ярар аңладым дип, минем белән саубуллаштылар. Һәм 2 көннән соң миңа администратор Адель дигән егет шалтыратты да, син безнең белән проектта репетициялар башлана, әйдә репетицияларга йөри дип әйтте. Кастингка син ничек әзерләндең? Кастингка мин әллә ни әзерләнмәдем диярлек. Менә шул Анна Каренина дигән спектакль куялар икәнен ишеттем дә, интернет ачып әзрәк укып алдым. Хәтердә яңартып бу әсәрне. Һәм кастингка килдем дә, нинди кастингта да бит ул андый кастингларда сиңа режиссер задача куя, русча әйтсәк, һәм син шуны үтисең. Бездә кунакта Анна Каренина иммерсив спектакль актеры Идел Кыямов. Идел, син героең турында нәрсә уйлыйсың? Ул тискәреме яисә уңаймы? Һәрбер геройның тискәре я булса да уңай яклары була. Мин бу персонажны уйныйм икән, минем персонажым Алексей Вронский. Мин аны үзем өчен акларга тиеш. Шуңа күрә ул минем өчен уңай персонаж булып санала. Әлбәттә, аның спектакль дәверендә, үсеш дәверендә тискәре якларында тамашачы күреп өлгерә, уңай якларында күреп өлгерә. Гомумән геройга килгәндә, ул Алексей Кириллович Вронский дигән шәхес, флигель адъютант,
бай егет дип әйтик. Ул вакыттагы менә хәзер бит мажорлар дип әйтәбез. Петербургтагы алтын яшьләр төркеменә керүче мажор егет. Һәм көннәрдән бер көнне ул Анна дигән кызны, хатын-кызны очрата да, Анна Каренина дигән шуңар гашыйк була. Һәм менә шуннан барысы да башланып китә инде. Спектакльгә озак әзерләндеңме син? Спектакльгә апрельдә әзерләнә башладык. 18 елның апрелендә, 3 ноябрьдә премьера булды. Әйтергә кирәк, бу спектакльне бу әсәрне спектакль рәвешендә әле куйганнары юк иде. Шуңа күрә бу бөтен дөнья премьерасы дип әйтсәк тә тулы хукукыбыз бардыр. Шуңа күрә тантана 2018 номинациясендә Анна Каренина спектакленең җиңүе бик хаклы дип уйлыйм. Спектакльгә 2 апрельдә әзерләнә башладык. Ноябрьгә хәтлек ул төннәрендә репетициялар булды, ял көннәре дә булды, көндез дә булды. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем радиодагы җитәкчем Тәүфыйк Камартин Сагитовка. Ул ярдәм итеп торды. Мине эштән дә аңлап, мине эштән җибәргәндә кыенлыклар тумаган иде. Шуңа күрә Тәүфыйк абыйга да бик зур рәхмәт аңлаганы өчен. Идел, беренче тапкыр уйнаганда тамашачылар яныңда булу ул синең өчен сәер булып тоелмадымы? Юк, сәер булып тоелды дип әйтмәс идем, чөнки без кайда барганыбызны, нәрсә эшләячәгебезне аңлап эшлидек, репетицияларында аңлап үткәрәйдек. Шуңа күрә безнең иң беренче тапкыр премьера әйтеп узганымча 3 ноябрьдә булды. Моңа кадәр безгә аңларга кирәк иде. Безнең менә бу бинабыз күпме кеше сыйдыра, һәм ничегрәк кешеләр йөрер икән дип, шуңа күрә без дусларыбызны, бию коллективларын чакырып, пробный спектакль куеп караган идек. Менә шунда беренче тапкыр мин уйнаган идем тамашачы алдында. Ул вакытта спектакль әзрәк сыйграк та иде, чөнки кайбер декорациялар да төзелеп бетмәгән иде, костюмнар да кайсы берсе тегелеп бетмәгән иде. Шуңа күрә анда ниндидер теге кыенлыклар булмады. Әйтеп узганымча, минем тәҗрибәм шул Тинчурин театрында уйнаган идем, һәм ләкин анда да уйнаганда тамашачы белән актерны ничәдер метр ераклык аерып тора һәм тамашачы урындыкларда утырып тора. Ә бу спектакльдә иммерсив спектакль булгач, тамашачы синең янында менә без сезнең белән утырган кебек. Һәм ул 360 градус сине күзәтеп утыра. Һәрбер синең детальләреңне, һәрбер костюмның ниндидер кимчелекләрен, бөтен җиреңне карый. Шуңа күрә менә актерларны алуда ничек булды дип сораган идегез. Диана безгә аннары әйткән иде, спектакль аякка баскач, спектакльләр башлангач, мин актерларны, матур актерларны сайладым диде. Чөнки монда без әллә ни бизәнә алмыйбыз, чөнки без 3 сәгать ярым буе уйныйбыз. Без әлбәттә кешеләр булгач тирлибез дә, анда бийбез, төрле үбешәбез дә актер, актрисалар белән. Шуңа күрә әллә ни теге күп грим салып булмый. Шуңа күрә һәрбер актер матур кеше безнең спектакльдә матур актерларны сайладым дигән иде Диана. Ни өчен мине чакырмадылар икән? Өзел миңа калса борчылырга кирәкми, Алла бирсә, синең дә ручей мешли звездный час булыр. Дебют. Алла бирсә, дебютың булыр. Син бит әле театр училищесы студентлыгына 4нче курс ялгышмасам. Менә сезнең дипломный спектакльләргә дә килеп, бәлки 25-26 Камал театрында. Алып китәрләр бәлки театрга. Мондай спектакль ни өчен кирәк? Мондай спектакльләр кирәк миңа калса бүгенге яшьләр өчен һәм яшьләрне сәнгатькә, әдәбиятка тартыр өчен. Чөнки бүгенге көндә сүз дә юк, классик театрларга да йөриләр, әмма яшьләр күбрәк квестларга йөрергә ярата бит, төрле шутерларга, төрле чараларга. Һәм бу иммерсив спектакль дә үзенә күрә квест дип әйтсәк була, чөнки монда син актерлар артыннан йөрисең, ниндидер локацияларга күчәсең. Монда бик күп локация безнең спектакльләрдә. Шуңа күрә килегез, көтеп калабыз, ләкин яшь чикләве бар, ул да булса 18+. Шуңа күрә Алла бирсә, сиңа 18 яшь бар бугай. Чулпан? Булачак. Чулпанга 18 яшь булгач, Чулпанны да көтеп калабыз. Алла бирсә, килерсез, күрерсез, карарсыз. Ярар Идел, килгәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Телисеңме син дә? Уңышлар. Син дә теле. Мин дә телим сиңа уңышлар. Тамашачыларны да мин безнең спектакльләребезгә чакырып калам. Алла бирсә, безнең майда да, июньдә дә спектакльләр булыр дип уйлыйм. Рәхим итегез. Иммерсив спектакльне карарга килегез. Анна Каренина. Дуслар, Әш Аян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.